Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина таба кайбер темалар турында. Чолда яңгыр канализацияләре һәм локаль чистарту курылмалары белән проблема кискен тора. Бу мәсьәләне ничек хәл итәчәкләр? Хайван белән танышу хастаханәгә озаткан яр Чаллыдан ерак түгел урнашкан ял базасында хатын-кызны кирпет эшләгән. Чолда яңгыр канализацияләре һәм локаль чистарту курылмалары белән проблема кискен тора. Бу хакта мэр Наил Мәгъдиев хуҗалык җитәкчеләре белән киңәшмә барышында хәбәр итте. Бу мәсьәләне хәл итә башладылар инде. Ничек тулырак алдагы материалда. Одна из самых главных проблем в городе – это отсутствие ливневой канализации и сбора стоков, так, да? И отсутствие очистных сооружений. Бу хакта Наил Мәгъдиев беренче тапкыр 2014 елда ук билгеләп үтте. Яңгырлардан соң чаллылар бигрәк тә шәһәрнең иске өлешендә яшәүчеләр су басуга зарлана. Сулары машина юлларында да, йортлар янында да җыела. Ливневой канализации и очистных сооружений, связанных с их сбором и транспортировкой, было построено только на 25%. 75% города не имеет ливневой канализации и, безусловно, нету очистных сооружений. Әмма проблеманы хәл итә башладылар. Әйтик, 2 ел элек шәһәрдә беренче локаль чистарту курылмасы барлыкка килде. 4 и 5 локальные очистные сооружения мы планируем строить в районе. 1, 4 это будет размещаться на набережной имени Тукая и стадион «Строитель» напротив 5-го микрорайона. 5-нче объект Тукай яр буе һәм Муса Җәлил проспекты киселешендә барлыкка киләчәк. Аның чистарту тизлеге секундына 815 литрны тәшкил итәчәк. Хәзерге вакытта локаль чистарту курылмалары һәм яңгыр сулары канализациясе челтәрләрен төзү буенча проект смета документациясе әзерләнгән. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Эшсезлек дәрәҗәсе хезмәт хакы җәйге чорда бәлик булмаганнарның мәшгульлеге. Мэрияда узган аппарат киңәшмәсендә әнә шундый темалар хакында фикер алыштылар. Тулырак киләсе материалда. 2022 ел башыннан Россия эше кадрлар үзәгенә 11 мең кеше мөрәҗәгать иткән, шуларның 4 меңе инде эшкә урнашкан. Иң популяр белгечлекләр электр газ белән эретеп ябыштыручы, машина йөртүчеләр, слесарьлар, электромонтерлар, инженерларга, тәрбиячеләргә, шәфкать туташларына һәм башкаларга да ихтыяҗ кала. Иң күп акча түләнә торган вакансияләр табиб-анестезиолог, программист, эретеп ябыштыручы, геодезист, бульдозер машиниста. Мы начинаем работать с соискателями еще на этапе, когда они находятся под риском увольнения. Благодаря такой работе 75% от числа фактически сокращаемых граждан трудоустроены. 25% обращаются в центр занятости, и в последующем они трудоустраиваются, либо направляем на обучение. Шәһәр мэры шулай ук җәйге каникуллар вакытында эшләүче яшь чаллылар мәсьәләсен дә кузгатты. Наил Мәгъдиев шәһәрнең ире предприятие җитәкчеләренә укучыларның хезмәт хакларын яңадан карау тәкъдиме белән мөрәҗәгать итте. Я думаю, что зарплата должна быть достойна. На многие вещи на предприятии деньги есть. Как дело до детей доходит? Санкции какие-то, еще чего-то. Но они просто несостоятельные. Надо любить людей. Надо любить детей. Магдеев вместе с депутатами городского совета проголосовал, чтобы из бюджета выделили 11 миллионов рублей с дополнительных доходов на трудоустройство детей. Укучылар, операторлар, тәрбияче, ярдәмчеләре, ярдәмчеләр җыештыручы булып эшли ала. Быел яр Чаллыда 2085 бәлик булмаган бала эш белән тәэмин ителгән. Августта тагын 800 яшь үсмерне эшкә урнаштыру планлаштырыла. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Кірпілерді хыжум итә. Чалдан ерак түгел ял итү базасында инәле жанвар хатын-кызның бармагын тешләгән. Ул кірпіні тотып балаларына күрсәтмәкче була. Теге жанвар күрәсең якыннан танышырга теләми. Көтмәгәндә хыжум итә. Нәтиҗәдә шәһәрдәш кытыручы чиренә каршы 6 укол ясатырга мәҗбүр була. Тулырак киләсе сюжетта сөйләрбез. Җәй кирпеләрнең бер урыннан икенче урынга күчеп йөри торган чагы. Аларны урманда гына түгел, хәтта бакчада, шәһәрдә дә очратырга мөмкин. Бик тыныч, назлы булып тоелган җанварлар чынлыкта кеше өчен бик куркыныч ди табиблар. Аларның тешләве яисә энә белән кадавы нәтиҗәсендә лишай, гөмбәшек, сальмонеллез кебек куркыныч инфекцияләр эләктерергә мөмкин.
При любом укусе следует промыть обильно рану, можно даже мыльным раствором, в течение 15 минут, после чего обработать края раны растворами антисептиков, таких как, например, 70-градусный спирт или же раствором йода. Кірпіт эшләү нәтижесендә кытыру шире белән дә авырыйлар. Инкубация вакыты 10 көннән алып 3 айга кадәр. Соңыннан вирус үзәк нерв системасын зарарлый. Кеше хәтта үлергә дә мөмкин. Кірпеләрдән йорт хайваннары да зыян күрә ала. Быел Россиядә кірпеләр арасында 200-дән артык кытыру шире ачыкланган. Если животного укусила ежик, больной ежик этой болезнью бешенством, это животное, если вовремя не оказать, не сделать вакцинацию от бешенства, если не вовремя, в течение 24 часов, это животное погибает. Поэтому нужно быть очень осторожным. Гадәттә кыргы җанварлар кешедән кашу ягында. Әгәр дә кірпеләр кешедән курыкмый икән, димәк аларда кытыру шире булу ихтимал дип белгечләр. Вакцинация җанвар тешләгән очракта гына үткәрелә. Ә менә йорт хайваннарына алдан укол ясарга киңәш итә ветеринарлар. Кытыру ширеннән бушлай вакцинаны шәһәр ветеринария берләшмәсендә һәр шимбә иртәнге сәгать 8-дән 4-кә кадәр ясыйлар. Лилия Хәбибҗанова, Лилия Гатина, Илинар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Автосалон «Автопрогресс» покупает автомобили на выгодных условиях, а также продажа автомобилей в кредит. Наш адрес – проспект Казанский, дом 260. Банк-партнер ПАО «Банк ВТБ». Летнее предложение от Enzo Home. Мебель, матрасы, текстиль. Все товары из наличия на самых выгодных условиях со скидками до 50%. Решайтесь, о цене договоримся. Мебельный центр «Соло». Новый город, 4110.